Ришвәтчелек өлкәсендә иң күп хокук бозулар мәгариф, сәламәтлек саклау, коммуналь хуҗалык, төзелеш һәм авыл хуҗалыгы өлкәсендә күзәтелә. Ә инде җаваплылыкка тартылучылар арасында дәүләт хезмәткәрләре, җитәкчеләр һәм хокук саклау органнары вәкилләре. Берничә дистә миллион сумлык электрон валютаны декларацияга кертмәгән өчен Эчке эшләр министрлыгы хезмәткәре эштән алынган. Менделеев районы башлыгы ярдәмчесе 3 миллион сумлык займын яшергәнгә күрә вазифасыннан азат ителә. Гәрчә үзе дә коррупциягә каршы көрәш өлкәсендә эшләсә дә, хәзер прокурорлар ышанычны югалткан хезмәткәрләрне эш урыннарыннан алуны таләп итә башлады. Уволен начальник отдела исполнительного комитета Альметьевского муниципального района. Әлмәт районы башкарма комитеты бүлек җитәкчесе эшеннән алынды. Ул хезмәткәрләрдән СВО зонасында хезмәт итүчеләргә дип берничә тапкыр акча җыйган. Әмма аларны үзендә калдыра. Хәзер җинаять эше кузгатылды. Казан медицина көллияты директоры уку йортына кертү өчен 2 миллион сум ришвәт алган. Шаллы хастаханәсендә акча тертүчеләргә эшкә яраксызлык турында ялган белешмәләр ясап биргәннәр. Аксубайда дәүләттән түләвен кабул итсәләр дә, диспансерлаштыру үткәрелмәгән. Шулай ук социаль иминиятләштерү, Ростехнадзор, Госстройнадзор, Тукай һәм Әлмәт районы башкарма комитеты җитәкчеләренә 1 елда берничә тапкыр җинаять эше ачылган. В отношении заместителя руководителя исполнительного комитета Альметьевского муниципального района. Әлмәт районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасарына карата җинаять эше ачылды. Ул мәктәп һәм балалар бакчаларында тукландыру өлкәсендә 5 миллион сумга якын акча үзләштергән. Балалар ризыгын урлаган. Шул кадәр намуссыз булырга кирәк бит. Границаларны куеп, кадастрга шул вакытта гына дөрес эшләп була. Татарстан рәисенең коррупциягә каршы сәясәт мәсьәләләре буенча идарәсендә әйтүләренчә, елга яры һәм урман буйларындагы җирләрне законсыз кулланучылар бар. Анда йортлар төземәсеннәр өчен мондый участокларны кадастр исәбенә алырга кирәк ди белгечләр. Шулай ук кешеләрне җирләүдә канун бозучылар еш ачыклана. Районнарда специализированная служба төзелергә тиеш булган. То есть кемдер частник компанияларга түгел, менә дәүләт службасы булырга тиеш менә бу сорау буенча. Хәзер менә алар төзелә киренгәне. Шуңа күрә аннан соң бар иде инде күп сораулар, менә зирәтләр оформлять ителмәгән. Аларның охрана зоналары бар. Шул охрана зоналары менә йорттан аларның бар инде зона, кая уже башка объектлар булырга тиеш түгел. Менә без күрдек инде каядыр анда йортлар бар, каядыр башка әйберләр бар. Шуларны бөтенесен менә хәзер инде законлаштыралар. Быел республикада коррупция белән бәйле 1000-нән артык хокук бозу ачыкланган. Судка 230 җинаять эше тапшырылган. Матди зыян 3 миллиард сумны тәшкил итә. Чулпан Касыймова, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы.